Журналистика һәм масс-медиа өлкәсендә Бәллүр каләм бәйгесе җиңүчеләре билгеле. Әлеге һөнәр ияләре бүген ничәнче хакимият ролен башкара? Өметле яшьләр бармы? Эфирда таяны ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, бүген безнең студияда әлеге Бәллүр каләм җиңүчеләре, шулай ук Skype аша элемтәдә Альбина Сабирова да булачак, Сарман районыннан. Аңа сүзне соңрак бирербез. Һәркайсыгызны беренче чиратта котлыйм. Менә хис кичерешләр ничегрәк икән, Васил абый. Менә сез җиңүче дип танылдыгыз быел Гран-при иясе. Гомумән, әлеге Бәллүр каләм бәйгесе ул журналистларның эшчәнлеген бәяләүдә ничектер иң төп бүләк булып торам бүген? Әлбәттә, миңа шушы бәйге узганнан соң бик күп шалтыратучылар чит төбәкләрдән дә булды, һәм алар гаҗәпләнәләр, шаккаталар. Татарстанда шундый зур абруйлы конкурс булуына журналистлар ел сайын менә шулай җыелып эшләренә нәтиҗә ясыйлар. Безнең конкурслар бик зур, бәйгеләр бик күп уза Татарстанда. Ләкин инде Бәллүр каләм шикелле шундый абруйлы һәм шундый зур бүләкләр бирә торган конкурс ул бер төбәктә дә юк. Бик сирәк инде булса да, бу инде әлбәттә журналистларга ничектер конкуренцияны арттыра, алар арасында көндәшлекне арттыра, тагын да тырышыбрак эшләргә, кызыклырак итеп язырга бер стимул бирә дип әйтер идем мин. Чөнки конкурста катнашасың икән, син инде тагын да теге хыялланып, тагын да максатчанрак, активрак эшли башлыйсың, бөтен җигәр энергияң шуңа туплыйсыңдыр дип уйлыйм мин. Нигә әйтсәң дә менә кайберәүләр инде әйтә, менә журналистларга бүләк бирергә тиеш түгел, журналистлар алар теге гадел бер нинди дә ниндидер өстәмә ниндидер кәремсез шундый эшләргә тиеш дип инде объектив булып. Ләкин дөнья практикасында да журналистларның хезмәтен шулай бәяләү бар, конкурслар бар, халыкара конкурслар бар. Менә мәсәлән, әле 60-нчы елларда без инде классик журналист буларак өйрәнәбез. Ижатын Гюнтер Вальдорф, ул шундый зур журналистик тикшерүләре уздырган һәм теге иммигрантлар арасында Европада инде үзе иммигрант булып киенеп йөреп, үзе шулар арасына кереп һәм һөнәрен алыштырып дигәндәй, һәм бик кызыклы шундый аналитик материаллар язган һәм аларның проблемаларын чишү юлларын күрсәткән һәм Пулитцер премиясын алган. Журналистлар өчен шундый премиялар булдыру дөнья практикасында бар. Татарстан инде бу яктан әлбәттә башка безнең барлык регионнарга үрнәк булып тора дип әйтәләр. Дөрес түгелдер анда сорау бирү. Ни өчен журналистларга андый бүләк менә ялгышмасам, шулай ук безнең студияның еш кунагы, безнең коллегабыз Радик Сабиров та укыдымы соң бездә кадерле белмиләр дип. Менә ничектер элеккеге елларда да күбрәк өлкән яшьтә инде үзенең хезмәтен куйган һәм хәзерге вакытта инде журналистикада эшләмәүче кешеләргә ничектер биләр. Гөлнара, килешәсең бу фикер белән? Менә чыннан да хәзер үзе хезмәт куйган, инде монда бәлки Васил абый мисалын карап тормабыз. Менә чыннан да үзенең гомерен журналистикага багышлаган дип әйтик инде кешеләргә инде картайып беткәч кенә бирәр дигән фикер белән. Васил абый мисалын карап тормыйбыз дисәк тә, беренче чиратта Васил Захитовичны котлыйсы килә, әлбәттә. Бик сөендек, чөнки бездә менә гомумән журналистиканы гына түгел, гомумән кай селкәне алсаң да укытучыларга игътибар җитеп бетми. Менә журналист үзеннән үзе барлыкка килгән, инженер үзе генә туган кебек, остазларга игътибар җитми. Һәм бу Васил абый үзе дә сәхнәдән әйтте, бу бөтен журналистика факультетының бүләге, бөтен остазларга карата мөнәсәбәт дип. Чынлап та журналистика белеменең 60 журналистика белеменә нигез салу 60 ел тулган елда журналистика кафедрасына нигез салучы һәм аны үстерүче кешеләрнең берсенә шундый мәртәбәле бүләк бирелүе сөендерде. Һәм бу безнең барыбызга да шундый игътибар билгесе булып тора. Чынлап та безгә менә ничектер ниндидер исем алсаң да, бүләк алсаң да, әле үсеп җитмәгән, әле яше җитмәгән, әле нәрсә эшләп күрсәткән, ул эш күрсәткәнме дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Әмма 80 яшьтә аның инде кирәге юк, синең инде бер нәрсәдә эшлисең килмәскә мөмкин. 20-дә, 30-да, 40-тан ниндидер бүләк алу һәм синең хезмәтеңне күрү, ул алга таба тәргеш бирә. Мәсәлән, мин 20 еллар чамасы элек Бәллүр каләм бәйгесендә ел дебюты номинациясендә җиңеп чыккан инде Татарстан яшьләре газетасы журналисты буларак. Мин әлеге бүләкне бүген дә, аннан соң инде күпме бәйгеләрдә җиңелгән, инде зур бүләкләр алынган. Әмма иң кадерлесе менә шушы беренче бүләк, ул миңа алга таба үземне үстерергә һәм шундый яңа үрләр яуларга тәргеш булып торды. Бик дөрес әйе, минем дә әлеге диплом тора һәм кадерле ул калганнарына карап. Менә бу сихри көче микән әлеге конкурсның һәм шуннан да журналистлар омтыла бит монда. Менә социаль шикләренә дә игътибар итмәләйсәң килешәсеңдер. Васил абый өчен бөтен журфак кына түгел, бөтен менә бу татар журналистикасында йөргән кешеләр шатланды бит. Ул бит әле һәр җиңгән журналистны кемдер белеп бетермәскә мөмкин инде. Ансы яшерен түгел бүген. Кемдер мәсәлән ул эшләгән анда матбугат чарасын укымаска мөмкин.
Монда ничектер бер гаилә булып берләштерер кебек. Бу чыннан да шундый зур көчме әлеге Бәллүр каләм? Бу зур көч беренчедән, чынлап та Васылабын бер кат-катлыйм һәм әйтәсем килә, безнең хәтта үзебезнең төркемнәрнең күпчелеге безнең инде WhatsApp'та, башка социаль мессенджерларда төркемнәребез бар. Анда да хәтта үзара булса да Васылабы өчен бик каты сөендек. Бу беренчедән журналистика факультетының көче миңа калса. Икенчедән, бөтен кеше дә билгеле, безнең өлкәдә яши торган һәммә кеше дә журфак бетермәгән. Ләкин менә шушы өлкәдә күп еллар дәвамында студентларга канат куйган кешеләр өчен башка коллегалардан да менә шундый шатлык хисләре күрү. Бу беренчедән көч, ләкин мин шул ук вакытта менә Гөлнараның сүзе белән дә килешәм, бу конкурслар күбрәк булсын иде. Мисал өчен генә китерәм, Муса Җәлил исемендәге яшьләр өчен бирелә торган премия бар. Анда да яшь журналистларга бирелергә тиеш дигән аның махсус бер аерым пункты бар. Ләкин ул бүгенге көндә бирелми кызганы. Чөнки менә яшьләргә бигрәк тә Яшьрен Батырын түгел, журналистика өлкәсе ул күп акча китерә торган өлкә түгел. Һәм бу эшнән дә менә күпмендер дәрәҗәдә иң беренче елларында бигрәк тә теге жан тарту буенча, жан кушу буенча эшләнә торган эш. Шуңа күрә менә шушы яшьләрне дә күреп, аларга да канат куеп, киләчәктә сез әлеге өлкәдә бик зур уңышларга ирешә аласыз дигән шундый фикер тудырасы килә. Яшьләрне күрү дигәннән сәхнәдә яшьләр еш күренми шул. Инназ менә син яшь коллективта эшлисең, менә ничектер яшьләрне бездә чыннан да бәяләмиләр дигән фикер белән килешәсеңме син? Һәм бүген бит инде тиз агышлы без моның турында элекке тапшыруларда да сөйләшкән идек. Ничектер менә барыбер яшьләрне дә тартып, әгәр дә без ничектер теге бер баланс ясасак, яхшырак булмас микән бу өлкәдә? Ничек уйлыйсың? Білесіз, монда гомумән бәхәсле ситуация килеп чыга дип әйтгәндә. Чөнки кызларның да фикерләре белән килешәмен, яшь журналистларны бәяләсәләр, алар Гөлнара мисалында, синең мисалында, сез инде Бәллүр каләм алгач, инде шушы юлны дәвам итәсез килеп чыга. Соңгы елларда Бәллүр каләмдә кызганычка, анда ел дебюты дигән номинация хәзер юк. Шуңа күрә, менә яшь журналистларны бәяләү шуңа күрә күренми дип әйтгәндә җәмәгатьчелеккә. Дөресен әйткәндә, бүгенге яшьләр, алар тиз үзгәрүчән һәм Яшьрен Батырын түгел шулай ук, алар 2-3 елдан соң үзләренең мәсләкләрен дә алмаштырырга мөмкиннәр. Редакциядә күпмедер кемдер мәҗбүри рәвештә үзенең укып бетергәч эш алып барса, аннары алмаштырырга мөмкин. Шул ук сәбәпләр күп инде аның акчасызлык дип әйтгәндә, башка төрле кызыксынулар барлыкка килү һәм башкалар. Тик журналистика белән җинләнгән һәм аңа тугры калган шәхесләр барып калачаклар. Алар шөкер баралар. Һәм аларны күрә белү, аларны бәяләү әлбәттә кирәкле эш. Без үзебезнең мәсәлән якын мисалында китерә алам. Бездә мәктәп чорыннан башлап, студент чорына кадәр дәвам итә шәхеснең үсеше, журналист буларак үсеше. Күп мисаллар китерә алам. Инде ялкында үзләренең беренче язмаларын язып, аннары журналистика белән бәйләгән бүгенге көндә журфакта укучылар бар, һәм алар баралар, һәм аларның дәвамчылары да бар. Инде студент булгач та безгә килеп эшләүчеләр бар. Гомумән караганда хәл начар дип әйтмәсем мин. Андый кешеләр бар. Сезнең мисалда, менә ул Гөлнара сез әйткәнегез, яшьләр күп дип узган тапшыруларда, ул берничә газетада, ләкин бүтән газетларда да һәм бүтән матбугат чараларында алай түгел бит. Алар, мәсәлән, шул телевидение мисалында әйтеп була, хәтта менә башта киләләр ничектер үзләрен күрсәтергә тырышалар дип әйтик, ләкин озакка тоткарланмыйлар шул менә ни өчендер. Сәбәпләр күп бит инде аның, шулай ук. Монда миңа калса, бу редакцияларның эшләү форматларының бәлки классик һәм яңалыкка омтылмаган булулары да сәбәпче буладыр инде, чөнки яшьләр һәм шул ук бер сүз, алар яраталар тизлекне, алар яраталар яңалыкны, алар яраталар яңа эшләп карауны, инде торгынлыкка алып бара торган халәткә керсәләр, инде алар үзләренең кем үсәргә тели, аны чыгып китәргә теләячәкләр. Сезне бирик әле безнең Альбин Сабиров, Сарман районында, районнарда ничегрәк хәл икән? Хәерле кич, сәламлибез сезне. Яшьләр бармы? Без әгәр дә менә хәзер яшьләрнең килүен журналистикага алсак, язмышны, менә район газетларының язмышының киләчәге ничегрәк күренә икән? Кызганыч, районнарда да менә журналистларга кытлык кичерәбез без. Дөрес, мәктәпне бетереп, яки булмаса мәктәптә уку дәверендә инде редакциягә килеп практика үтсәләр дә, алар барыбер менә югары уку йортын тәмамлагач шәһәрне башкаланы сайлый. Киләчәктә барыбер өметләнәбез, үзебезнең менә районыбызда үсеп чыккан яшьләребез район җирендә калырлар, үзләренең туган якында булган патриотизм хисләрен югалтмыйча, менә безгә алмаш булып туган якларына кайтырлар. Чөнки мин нәрсәдән чыгып әйтәм инде, бүгенге көндә инде журналист белеме булмыйча да
үзләренең менә белемнәрен блогерлыкта сынап караучы яшьләр бар бит инде. Аларның бәлки менә киләчәктә шундый кызыксынулары артып, журналистикага булган мәхәббәтләре дә көчәеп китеп, менә шушы өлкәне сайлауда бәлки аларның нәкъ менә кайчандыр менә шушы яшь вакытта блогерлыкны сайлап башлаулары этәргеч бирер дип исәплим. Кызганыч, патриотлык һәм мәхәббәт кенә ул бу өлкәдә ярдәм итә алмый шул. Вакыйф әфәнде, менә килешәсем юкмы, барыбер шартлар тудырга кирәк. Инде һичшиксез яхшы хезмәт хакы булырга тиеш. Менә бу төп сәбәпләр үтәлмичә, менә шул ук инде патриотлык хисләре белән генә бүген я журналистларны тәрбияләп була микән? Ничек уйлыйсыз? Мәсьәлә ике яклы. Бу очракта дөрестән дәген хезмәт хакы алмаган, я булмаса инде тиешлесен алмаган журналисткадан ниндидер эш таләп итү ул дөрес үк була алмыйдыр, максатчан булмыйдыр. Әмма икенче ягы бар. Без әгәр дәген инде журналист профессиясын шулай итеп югары итеп күтәрәбез икән, оннан сорауда икенче. Менә мин үзем журналистика факультетын бетермәсәм дә, тарих филология факультетын бетердем. Журналист ул һәр вакытта да журналист булып калырга тиештер. Менә мин карап йөрим, барыбер журналист булган кешеләрнең фикерләве дә, алар инде ничек дип әйтим инде, тирә-яктагы мөхитне үзләре аша үткәреп караулары белән дәгән, алар аерылып торырга тиешләр һәм инде аны матур иттереп шушы үзенең тыңлаучысына, я булмаса инде укучысына җиткерергә тиеш. Әмма журналист бул өчен чын мәгънәсендә журфакны бетерергә кирәкме, юкмы вакытта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нокта тапшыруы, журналистикның бүгенге хәле турында фикер алышабыз. Рекламага киткәнче инде яңгырады фикерләр. Вакыйф әфәнде, менә сез әле сүз әйтмәдегез. Бүген чыннан да ничегрәк икән хәле журналистиканың? Без инде киләчәк турында уйлыйбыз. Яшьләр киләме, юкмы дип борчылабыз. Шул ук менә Бәллүр каләмдә, инде сәхнәдә күбрәк улы яшьтәгеләрнең булуы, менә сезнең үзегездә ниндирәк фикерләр? Журналистикада яшьләргә катлык дигән сүз бар инде ул. Яш кадрларга, моны Татмедиада күтәрде, менә инде альтернатив рәвештә менә безнең КФУда яңа факультет ачылды, кафедра ачылды бит. Бу инде теге юктан түгел, бу инде шул тормыш таләбе, заман таләбе. Иң беренче журналистикага килү өчен кешенең калында, җанында ятырга тиеш журналистика. Шул булмаса, анда инде нинди акча бирсәң дә, нинди шартлар тудырсаң да, оннан инде теге шәп журналист чыгар дип уйламыйм мин. Башта кеше аның менә теләге булырга тиеш. Нәкъ менә шушы өлкәдә эшләргә, бу бик кызыклы өлкә, бүгенге көндә ул бигрәк тә кызыклы. Монда күп мауралашасың кеше белән, күпме вакыйгаларда içinde кайныйсың. Тормышның içinde кайныйсың. Ләкин редакция килгәннәр бүген беренче чиратта хезмәт хакы күпме булачак дип сорыйлар дип әйттеләр безне тапшыруда. Кем сез әйттегезме әле? Әйе, кемдер әйткән иде, хәзер инде төгәл хәтерләмим. Менә шунда, әгәр дә яшьләр бүген беренче чиратта килеп, сез безгә күпме түләячәксез дип әйтәләр икән, алар инде шул ук үзләренең хезмәтенә монда ничектер тугры калу дигән сорау туа, түгелме соң? Алар инде чын мәгънәсендә бу юлны ни өчен сайлаганнар икән дигәндә сорау торган. Менә шул сорауда ук инде икеләнү туарга мөмкин. Менә шул сорау инде эш бирүчедә дә, җитәкчедә дә Васыла бу каршы килә кем сезнең фикергә? Бер кадәр икеләнү тудыра. Бераз мәгънә кертмәкче булган идем. Вакыйф әфәнденең сүзенә, университетта яңа кафедра ачылмады бернинди дә. Университетта сугыш елларыннан бері 44 елдан бері эшләп килә татар теле укытучылары әзерли торган бүлек һәм менә шу татар теле укытучыларын әзерләгәндә аларга өстәмә теге профилизация рәвешендә, махсуслашу рәвешендә берничә фән укытып, шушы журналистика юнәлешенә инде әзрәк йөз тоталар. Ләкин алар ахыр чиктә филолог диплом алып чыга, укытучы диплом алып чыга һәм бу берничә барыбер дә инде теге чын мәгънәсендә журналистлар әзерләү процессын алыштыра алмый. Яшьләр килү мәсьәләсендә әлбәттә барыбер дә кеше ашамыйча киемичә яши алмый, теге энтузиазм белән генә. Аның әҗере булырга тиеш, яхшы эшләгән, сыйфатлы эшләгән журналист яхшы итеп хезмәт хакы да алырга тиеш. Шуңа күрә яшьләр алар прагматиклар, алар яки бу редакциядә гомумән журналистикада хезмәт хакы күпме, аның белән гаиләне туйдырып буламы һәм башкасын алар барбер уйлыйлар. Күп
көне яшьләребез китеп бара матбугат хезмәтенә, пресс-службаларга, анда хезмәт хакын күбрәк түләр. Шулай ук иҗат белән дигәндәй шөгыльләнә, шул юнәлештәрәк эшли бит инде барыбер дә. Һәм шул матбугат хезмәтләренә китүчеләр дә бар. Һәм әйбәт түләүче редакциялар, минемчә, яшьләр юк дип hiç kine de zorlanalmay. Yok baralar iyi, lakin bir sıra hamam aktual bulup kala o zamanlasına da koramay. Jurnalist bulur üçün jurfakını bitirge gerek mi yok mu diye. 10 yıllıkta şulaydı, 20 yıllıkta şulaydı, hem hazırda şulaydı. İlnaz nişi gülüyorsun. Şimdi de barı bir stüdyoda bugün kubrak jurnalistikini bitiren kişiler sen özün jurfakını bitirme. Min tapşırı başlarına alınan indi şapta kitesi kilgeni çünkü bunda barısı da jurfakını tamamlaganlar. Yok vakıf abi da jurfak tamamlagan. Mene çalıştıra alasın mı sen şimdi de jurfakını tamamlagan? Mene bugün sana jurnalistler kile yer jurnalistler diye beytinginde. Sizi bulamam mene kim jurnalistikada okuy, kim okumayı diyen. Mene anday hemen işlev devrinde diye beytinginde. Ne direkt şağılışta babı jurfakını? Min Vasil abinin hizmetin şeksiz beğelim, hem onun kuygan hizmetin şınapta şeksiz beğelim. Lakin onun sözlerine üstöp bulanma belki karşı kelip mınısan aytasım ki ol kübürek kadrlar bulgan sayın KFO'nun başka fakültetindagi Türküm turunda söz var aynımında. Kübürek kadrlar bulgan sayın ol konkurensiyaga da nigiz buldura. Hem başka redaksiyalarının da kadrlarının bayıu mümkünlüğü artacak. Ol şuna göre bir neçikte ziyanga tuğul, yaxşağına, sifat yağına kelgende. Әлбәттә, хаман яңарган шул фикер журналист булып туара кирәктер инде ул. Ул кайда укып, ягъни менә журфакта гына укып бетереп, аннары бит син шушы белем белән генә тукталып калмыйсың. Һәр вакытта да шәхес ул үсә. Шәхес хаман яңалыкны тоемлап, яңалыкны үзенә кабул итә һәм шуны эшли. Ул карьера үсешендә, үзенең шәхси үсешендә дә һәр вакытта да үсәргә омтыла торган кеше. Журналист шулай ук һәм монда нинди факультетны тәмамлавым миңа калса мөһим түгелдер. Теге 100% мөһим түгелдер дип саныйм мин. Өлешчә килешмим, мин аны узган тапшыруларда әйткәнем бар. Әйе, журналистика факультетын бетерү, журналист булу дигән сүз түгел. Ул хезмәт журналист булу. Ул инде тумыштан сәләт тә кирәк, тырышлык та кирәк. Әмма журналистика факультеты, журналистика кафедрасы ул мөхит. Син анда шул мөхиттә яшисең, шунда кайныйсың, шул коллегалар белән аралашасың, редакцияләрдә йөрисең, һәм син инде менә ниндидер башка мөхиттән чыгасың. Һәм ул син туган әйбер, синең каныңа сеңә дип әйтик менә. Элемтәләр булдыру, димәк, кемдер мәсәлән шул икътисадка укыган булса, ул 5 елдан соң ничектер бушлыкка килеп керсә, 5 ел буе мәсәлән шул 6 ел буе журналистикада укыган кеше, ул инде барыбер үзенә ничектер нигез салган булырга мөмкин. Шулай. Һәм яшьләр килү килмәүгә дә, бу әле яшьләр килүенә түгел, менә безнең акча мәсьәләсе, хезмәт хакы мәсьәләсе, ул журналистикага ирләр килмәү дигән проблема бар хәзер. Журналистика факультетында нигездә хатын-кызлар укый, редакциядә нигездә хатын-кызлар эшли. Һәм менә газетада яки телевидение, радиода ирләр фикере булсын, ирләр язмасы чыксын дигән әйбер, ул бик зур проблема бүген. Һәм булган ирләрне менә шулай сыйып, кочаклап, зурлап кына торабыз, чөнки котлык ирләргә, ирләр фикеренә. Хәзер дә шулаймы, Слава? Шуннан да хәзер менә егетләр күп укыймы журфакта? Күп түгел, элеккечә үк ул шагыштырмача шул 70-75-80% кызлар булырга мөмкин. Ул электән килә торган. Ул без укыганда да шулай иде. Гуманитар юнәлешләр, белгечлектәрдә барыбер дә хатын-кызлар күбрәк белем ала инде. Мин ул мәсәле мәктәп елларыннан килә. Мәктәп елларында кем күбрәк иҗат белән шөгыльләнә? Күп безнең вакытта көндәлекләр алып бара иде. Хәзер блогерлар, кем кызлар, кем шигырь яза, кызлар, кем хикәя яза, кем иҗатта. Алар без инде күбрәк рациональ фикерләүче, теге математика, башка фәннәрне яратучылар буларак төгәл фәннәргә китә иде иратлар, җегетләр инде. Бу проблема ул бөтен Россия күләмендә дә бар, ул гомерлек проблема инде ансы. Аннары бір урында гына тормый бит, әйләсәм менә сиңа сорау. Алайда баш мөхәррирләрне карасагыз, андай җегетләр чыннан да иратлар күп. Ягъни аларның журфактан күпме чыгуы миңа калса ул әле ниндер теге күрсәткеч түгел, чөнки менә бу студиядә гына игътибар итегез, монда күпчелек барыбер иратлар. Шуңа күрә иң мөһиме аларның сыйфатлы булуында. Мин менә үземдә хәтерлим, бездә чыннан да җегетләр әз булды, ләкин алар бар иде, кайберәүләр хәтта теге уку дәврендә кемдер төшеп калды, кемдер укырга теләмәде, ләкин барыбер яңадан заочно укучылар да табылды. Һәм алар бүгенге көндә барыбер шушы сферада эшлиләр һәм хезмәт куялар. Яшьләр мәсьәләсендә, беләсезме, миңа калса бу нормаль сорау. Миңа ничә сум акча түләячәкләр дигән. Ягъни ул бит безнең өлкәдә генә бирелә торган сорау түгел. Редакциягә гына килеп бүгенге яшьләр андый сорауны бирми. Хәзер яшьләр кая гына бармасын, бу сорауны иң беренче булып бирә һәм
мынан тегенен зур шу ясырга кирәк. Бу элекке вакытлар белән чагыштырганда, күпләр элек мәсәлән безнең шурда да килеп башта бөтенләй хезмәт хакысыз элекке белән чагыштырганда алмаз. Бүгенге көндә бит әле журналистларга куела торган таләпләр һәм эшләү форматы да барыбер үзгәрә, телибезме, теләмибезме? Әлбәттә, журналистика ул җинес буенча бүленми. Мәсәлән, мин безнең редакциядә дә карыйм, бер кыз 5 иратны алмаштырган мөмкин. Халкы белән дә, язу стиле белән дә, һәм гомумән хатын-кыз ул стресска каршы тору сәләте аның ныграк, журналистика ул шундый стресслы хезмәт, без аны үзебездән беләбез. Инде җитәкче һәм мөхәррир урыннарда ирләр күп булмауга килгәндә. Мин мәсәлән бүген әле килгәч гаҗәпләндем, бүген студиядә барыбер ирләр күп, гадәттә хатын-кызлар күбрәк була иде. Җитәкче урыннарда хатын-кызлар азрак булу ул башка сәбәпләр белән бәйле. Бу тапшыруның темасы түгел, бездә барыбер ул менә ничектер бар андый әйбер, ул милләткә хас әйбер дә. Мәсәлән, Ватан Татарстан газетасына 105 ел тула, киләсе елның март аенда. Мин беренче хатын-кыз әлеге газета тарихында беренче хатын-кыз мөхәррир. Бер кайчан да хатын-кызның анда мөхәррир булганы булмаган. Менә элек күбрәк барыбер иратлар. Элек күбрәк, чөнки менә шундый Олпат газета, ул инде шундый дәрәҗәле газета, аны Олпат ирләр җитәкләргә тиеш дигән шундый фикер. Журналистиканы карамый инде бу. Журналистиканы карамый, гомумән һәм бу тема, бу тапшыру темасы түгел ул. Яшьләргә 8 март темасында яшьләргә шартлар тудыруга килгәндә, яшьләргә түгел, гомумән шартлар тудыру ул һәр мөхәррирнең дә эше. Каяндыр читтән килеп журналистны бәяләсеннәр дигән әйберне көтеп торырга ярамый. Ул эштән чыгарга тиеш. Син аны ниндидер бүләкләргә, исемнәргә тәкъдим итүдә, ниндидер конкурсларга, бәйгеләргә катнашырга этәрүдә. Шул ук бәйгеләр дә ул бит хезмәт хакына истәмәде. Аларның шактый зур хәзер акчалата премиялар бирелә бәйгеләрдә. Әмма ни өчендер менә безнең журналистикада да шундый караш бар, яшьләрдә дә бигрәк. Мин анда катнашып тормыйм инде, барыбер мин анда җиңмим инде дигән. Һәм нигездә мин күп бәйгеләрдә, республика бәйгеләрендә жюри әгъзасы, шул ук Бәллүр каләмдә дә, Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясендә дә менә катнашучылар нигездә гел бер кешеләр. Һәм ни өчендер яшьләр шунда бармый. Шуңа күрә менә без үзебез дә, мөхәррирләр дә, журналистлар да активрак булсак һәм активрак катнашсак иде үзебезне. Китеп салынып куйгандыр ул бәлки ул. Менә яшьләр була тиеш түгел, олыларга бирә кирәк, аларны хөрмәтләргә. Мине барыбер күрмиләр инде, миңа барыбер бирмиләр инде дигән ниндидер фикер ята. Сарманга тагын сүз бирик әле Васил абый. Әйе. Мин Сарманга сүз бирә алдыннан Сарман редакторының теге дәгъвасына гына җавап әйтәсем килә. Чынлап та районнарга баручылар бик сирәк. Моның өчен максатчан бер программа булдыра кирәк. Районның үзеннән шундый целевик булып, максатчан рәвештә укучы булып килсә, үз районына кайту шарты белән бу чиракта бу проблеманы хәл итәргә мөмкин булыр иде. Мәсәлән, Казанда туып үскән бала, ул тиз генә Сарманга китеп бармас, мин анда Сарманда эшлим, яисәндә Сабада Теләчедәме туган бала. Шуңа күрә, әгәр дәүләт шундый максатчан программа булдыра, финанслы икән, мәсәлән, шул татар теле укытучыларын әзерләгәндә, хәтта аларга өстәмә стипендия бирәләр безнең дәүләт тарафыннан. Районга кайтып фатир бирүчеләр дә бар. Әйе, менә шундыйрак шартлар булдырылса, бик әйбәт булыр иде. Инде шул ук татар теле укытучылары һәм башка сфералардан киләләр икән, бик әйбәт конкуренция бар икән, көндәшлек, әйбәт көндәшлек. Моңа мин дә каршы түгел, хәзер журналист әзерләү үзәкләре саны артты. Бу бик әйбәт конкуренция. Сез каршылансыз, Ләйсән хәзер сүз бирү, Сарманга бирик. Альбин ханым, менә әгәр дә мондый шартлар тудырыла икән, әгәр дә менә махсус программалар булдырыла икән, сез ничек уйлыйсыз, шул ук яшьләр районга кайтып эшләргә әзерме? Андый яшьләр бармы бүген, мәсәлән, шул ук бүген җибәреп, иртәгә безнең районга кайтып, чын мәгънәсендә менә шул ук сезнең хезмәтне дәвам иттерә алырдай? Максатчан программалар эшләгән вакытта миңа калса инде өметле булыр киләчәк дибез, чөнки яшьләргә менә Гөлнар Ильясованың да сүзе шул да әле менә баяда әйтәсем килгән иде. Чыннан да менә бүген көндә безгә кереп эшкә урнашырга теләгән яшьләрнең иң беренче чиратта сорауы хезмәт хакы күпме була дигән. Менә бездә дә бар андый сорау инде. Әгәр дә инде максатчан программалар булып, менә бар бит инде ул программа безнең хатта эшли, шулай бит авыл хуҗалыгы өлкәсендә дә, укытучылар арасында да, әгәр дә үзенә кайтып, үз районына кайтып, менә Васил абый әйтмешли, үз районына кайтып эшли башлагач, аңа нинди дә булса подъемный дип атала бит инде ул име. Шундый өстәмәләр булган чиракта, бәлки чыннан да яшьләр кызыксынып, үзләренең хезмәтләренә üsteme beye bulduğunda görüp koytırlar ile deyip uyluyum men. Şundan da bu büyük yakşı fikir.
бик отышлы булар иде. Һәм районның үзеннән дә тора әле, әгәр дә җитәкчелек тиешле шартлар журналистларга тудыра икән, ләйсән кыскача гына безнең вакыт төгәлләнә, нинди фикергә каршы килдең? Беренчедән, администрация үзе түләп укыткан һәм яңадан фатирлар биргән журналист, ул шул администрациягә кирәкле әйберне генә яза торган кешегә әйләнмәсме дигән шундый сорау да бар. Чөнки журналистның битендә аның миссиясе гомумән башка да. Бүгенге яшьләргә килгәндә, билгеле район газеталарын, район басма матбугатын бик яшәтәсе, радиоларын, телевизияларны бик яшәтәсе килә, ләкин аның ниндидер башка юлын эзләргә кирәктер дигән фикердә торам. Миссиясе турында да без аерым сөйләшергә, чөнки мәсьәләләр күп, хәл ителәсе шулай инде проблемалар да бар. Шулай ук Бәллүр каләм бәйгесендә дә сәхнәдән кызыклы гына фикерләр яңгырады. Булар турында тулырак без тапшыруның икенче өлешендә фикер алышырбыз. Әлегә тәнәфес безнең белән калыгыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы журналистика һәм масс-медиа өлкәсендәге Бәллүр каләм бәйгесе җиңүчеләре белән фикер алышабыз бүген студиядә. Инде беренче өлештә күп дәрәҗәдә проблемаларны билгеләдек. Моңа кадәр булган тапшыруларда инде сөйләшкән идек. Ләкин шул ук Бәллүр каләмдә менә ничектер яңа фикерләр дә яңгырады кебек тыңлыйк әле. Башта Илшат Әминовны, Татарстан Яңа Гасыр каналы директоры, шулай ук журналистлар берлеге рәисе, аннары инде фикер алышын дәвам иттерәбез. Чынлап та барыгызда чын күңелдән бәйрәм белән, шул хәтле мөлаем, сөйкемле кешеләр утыралар залда, профессионаллар, барыгызда бәйрәм белән. Беренчесе, икенчесе, я тут был в отпуске, ездил по Золотому кольцу, видел очень много храмов, и как раз на каждом храме одна общая фреска. Это год крещения Руси, 900 век, 900-е года. Там такой картина страшного суда. Бедный стоит грешник, живой человек, весы, ангелы тянут его наверх, демоны тянут его вниз. Ну, у нас такая же профессия. Есть журналисты, которые тянут наверх, пропагандируют светлые идеалы, добра, солнца, жизни. А есть, которые тянут вниз. Ну, вы их все знаете. Трупоеды, хайпажоры и так далее. Когда-то Флорид Ахметович, наш учитель, говорил нам, самое главное в журналистике – это гуманизм. Гуманизм – это значит любить людей. Давайте любить людей, работать для людей, ну и помогать всем, кому можем в этой жизни помочь, несмотря на самые трудные условия. Шуннан да башка һөнәрләрдә кебек, кемдер искә күтәрә, кемдер аска өстери. Вакыйф әфәнде, менә шуннан да бүген аска өстерүчеләр бармы безнең журналистика? Ничек булыйсыз? Гуманизм дип әйтте бит әле. Флорид Ахметовичның бик яраткан сүзе иде ул чынлап та. Безгә инде ул аны тәкърарлап торды, хәтта Васил әфәнде бер фәнни хезмәте дә аның шулай дип атала иде. Гуманизм, Курс укыта иде. Журналистикада. Чынлап та журналистикада ул гуманизм төшенчәсе ул бик киң төшенчә, аны төрле яктан төрле чаңларга була. Менә инде аны гамәлгә ашыру һәм шушыңа журналист шушы төшенчәгә таянырга да тиеш. Һәм шуны гамәлгә ашырырга да тиеш. Бәлки җитмидер бүген, Васил абый, ничек уйлыйсыз? Нәкъ шушы гуманизм җитеп бетмидер бүген. Яңлашыла, замана бер урында тормый, үзгәрә, кыйммәтләр үзгәрә, җәмгыятьтә ничектер карашлар үзгәрә. Ләкин шын журналист барыбер ничектер дөреслекне язарга тиеш дип әйтеп өйрәттеләр инде безне дә. Шул ук инде барыбер гаделлек эзләргә тиеш ул дип әйттеләр. Бүгенге таләпләр ничектер капма-каршы килә түгелме соңга? Юк, нишләп таләп журналистика һәрвакыт бер булды. Ул инде җәмгыятьнең үсешенә хезмәт итүче, аны хистартучы, мин аны гел әйтәм инде, ул санитар кебек, ул начарын да күрергә тиеш, ул начардан арындырырга, төртеп күрсәтергә тиеш начар икәнлеген. Гуманизм мәсьәләсе бик киң төшенчә инде ул. Менә Флорид аның үзәктә кеше дигән бер китабы да бар иде. Совет журналистиканың үзәгендәге кеше иде. Менә бу әйбердән бераз без читләштек кызганычка. Менә шу студиядә инде булай иде, хәзер башка җирләрдә дә ясалар. Яңа ел алдыннан теге сәнгәр булу бояган дип әйтәбез без инде. Әймә шушы тапшыру, яңа ел тапшыру, яңа ел төнендә. Элек менә без Совет чорында, мин хәтерлим, без журналистикага килгән вакытларда анда студияда утыра иде. Менә ел дәвамында нинди хезмәттән нинди казанышларга ирешкән, алдынгы комбайнчылар, сыер саучылар, анда колхоз җитәкчеләре, учучылар, инженерлар һәм башкалар, һәм һәр кайсы шушы өлкә тармакның казанышлары турында сөйли. Бүген без кемнәрне күрәбез студияда? Бизнес вәкилләре артыгга кирип киткән. Менә без вакыт үзгәрә дип әйттек менә монда, гуманизм дип, ләкин шул ук ни өчен әле журфакта укырга кирәкме юкмы диләр. Менә мәсәлән шул 5 ел элек булган мәгълүмат бүген бөтенләй искерде. Бүген ел сайын дип әйтсәк тә, хәтта көн сайын үзгәрә. Таләп
таләпләр. Мәсәлән, шул ук сездә эшләүче кызлар, алар бит инде шул ук элекке теория белән дә бүген хезмәт куя алмаячак элементар рәвештә. Шул ук алар күбрәк TikTok-тан өйрәнергә мөмкин, китапларга караганда. Менә моның белән нәрсә эшләргә? Монда бит инде шулай алар шул гуманизм буенча бөтенләй белмәскә мөмкин, ләкин алар бүгенге заманат таләпләренә яраклаша. Һәм монсыз бер кайда китеп булмый. Менә бу уңайдан нидерәк фикердә? Монда нимә калса, турыдан-туры ачыкларак кирәк. Бу бит инде TikTok-лар һәм башка социаль сетьләр, алар бит платформа, ул аудиторияны җыя торган платформа икәнлеген үзенең өчен ачыкларак кирәк. Инде ничек иттереп анда контент дип әйтәбез бит инде, контент ясау, ансы инде аның башка мәсьәлә, аның уже инде эштәлек буенча, ансы инде менә устазларның үгет нәсихәтләренә нигезләнгән һәм кешенең, журналистның кеше буларак, шәхес буларак нинди кеше икәнлегенә бара торган дип әйтгәндә өлкәсе. Шуңа күрә бу тара кирәкмидер миңа калса. Яшьләр, һаман шул яшьләр турында сөйлибез инде, яшьләр төрлесе була һәм журналистикага килгән яшьләр, алар барысы да гуманизмның асылына төшенгән кешеләр икәнлегенә минем иманым камил. Аллага шөкер, минем редакциядә һәм даирәдә андый ничектер гуманизмга каршы килә торган шәхесләр белән әлегә очрашканым юк. Аннары монда бит хезмәтне дә карарга кирәк әле. Ниндирәк функцияләр башкара дигәнгә журналистика без моңа шулай күп сөйләштек. Менә шул район газетләренең мәсәлән бер төрле функциялар, инде бер төрле эшли, бер юнәлештә. Мәсәлән, шул ук регионнарда эшләүче вәкилләр бер төрле эшләргә мөмкин, федераль дәрәҗәдә бөтенләй башка максатлар, бөтенләй менә ничектер. Бүген журналист курыкмыйча, мәсәлән, үзе сүз әйтеп эшли ала торган җәмгыятьтә яшибезме без? Гөлнара, ничек уйлыйсыз? Яшибез дип уйлыйм. Теләсә кем менә теләсә кайсы газетага килеп, үз фикерен язса, аның фикерен Бүген булай әйтү дөрес түгел. Андый сүз турында сүз булган мөмкин түгел. Бүген үз фикереңне белдерү төрле заманнарга караганда да җиңелрәк, чөнки платформалар күп. Халык хәтта күп очракта газетага да мөрәҗәгать итеп тормыйча, үз фикерен белдерә социаль челтәләр аша. Шулай ук журналистикада да үз фикереңне белдерү ул һәрдаим яңгыр, чөнки журналистика ул һәрвакыт фикер, демократия, сүз иреге дигән төшенчәләр белән яши. Әйе, соңгы еллардагы вакыйгалар безне нинди чикләүләргә керткәндер, әмма ул чикләүләр барыбер баш китәрлек, менә безнең бер кайда да эшләп булмый, бер нәрсә дә әйтә алмыйбыз, бетте журналистиканы ябырга кирәк дигән сүз түгел. Һәм без гуманизм турында сөйләштек. Илшат Юнусовичның ике тагын игътибарга лаек сүзе бар иде. Хайпоеды һәм трупажоры дигән сүзләренә игътибар итәсе килә. Менә без соңгы арада журналистлар күбрәк сан артыннан куабыз, күрсәткечләр артыннан куабыз, бигрәк тә интернетта. Һәм бу чынлап та менә шушы әмма сан артыннан гына куу һәрвакытта да әйбәт түгел, ул сыйфатка бик начар йогынты ясый. Бу соңгы елларда бигрәк тә нык сизелә, интернет киңлекләрендә эшләү белән бәйле ул. Безгә менә лайф интернет күрсәткечләре кирәк, кемнеке күбрәк, узышабыз, ярышабыз. Аны бары тик шул мәетләр, йолдызлар, гаиләдәге ызгышлар, талашлар белән генә алып була. Шуның белән бер рәттән халык белән аралашу күрсәтә, алар инданнан арыган һәм аларга шулай якты гуманизм төшенчәсе белән сугарылган шундый язмалар, материаллар, видеолар кирәк. Икенче яктан, без инде менә халыкка җиңел әйбер кирәк дигән әйбергә генә ярып, бу минем һәрвакыт әйтә торган фикерем һәм мин аны һәрвакыт әйтәчәкмен алга табада. Без бөтенләй тупикка барып тереләчәкбез һәм гомумән бер нәрсәдә укымый, карамый торган халык тәрбияләп, безнең бөтенләй кирәгебез калмаячак. Юк, журналистика кысаларында аңларга кирәк бит әле монда. Бүген аны ничектер киңрәк карау бәлки дөрестер, әйе. Менә сез әйттегез, журналист теләсә кайсы редакциягә барып теләсә нәрсә нинди сүз әйтә аламы дип әйтә алмый. Бу теге сүз ир дигән әйбергә барып тоташа, инде сүз иреге ул журналист иреге түгел бит. Һәрбер редакциянең үз сәясәте бар, үз тематикасы бар, һәм үз учредителе бар, башкасы бар. Журналист шуңа бәйле. Сүз иреге ул журналист иреге түгел, ул укучы аудитория иреге. Менә аудитория вәкиле буларак, син сөйли аласың, ватаным Татарстанны укыйммы, хезмәт газетасын укыйммы, әллә инде теге дир партияның Коммунистар партиясы чыгарып торган газетасын укыйммы, ЛДПРны кыммы, башканы кыммы, читилникен укыйммы, тыңлыйммы, интернеттан карыйммы, ансы сөйләү мөмкинлеге. Безне бер кем дә тыймый бүгенге көндә. Менә сүз иреге ул. Аларның журналистларын иштәсем килә икән, мин инде тискәре фикер иштәсем килә икән, мин оннан карыйм, инде башка фикер иштәсем килә икән, тагы башка редакциянең басмаларын карыйм, укыйм, күзәтәм, тыңлыйм. Шуңа күрә менә бу журналист ул һәрвакытта үзенең редакциясына, политикасына, учредителенә, гамәлгә куючысына бәйле, инде сүз иреге бар, бездә цензура юк, һәм аудитория теләсә инде фикерне сөйли ала.
Аннары традицион журналистика алмашқа бетер, шул ук хәзер Telegram килде, аннан да мәгълүмат алучылар һәм аннан тизрәк алучылар бар. Аның белән конкурентлык чыгында син ниндер фикергә каршы килгәнен кебек ләйсән? Әйе, мен бераз гына каршы киләм. Менә беренчедән һәрбер тарихны аны төрлечә язырга мөмкин. Һәм без менә әлеге чакта сүз ирек һәм башка темаларга сөйләшкән вакытта, мәсәлән, бер шәхеснең тарихын аны кеше укырлык итеп, күп аудитория җыярлык итеп тә язырга мөмкин. Шул ук лайф интернетта күп сонар җыя торган, просмотрлар җыя торган һәм башкаларда. Ләкин аны традицион форматта да язарга һәм бераз гына тигән башка яшьтәге аудитория укый торган итеп ясарга мөмкин. Монда без үзебез өченгә, менә бу хайпажор һәм башка темаларга килгәндә, аларның һәр кайсы кызганыч, ләкин кирәк. Без бит инде бу өлкәдә эшли торган кешеләр булар, без аны бик яхшы аңлыйбыз, чөнки менә шушы контрастта гына чын мәгънәсендә кем гуманизм идеясына тугры калганы һәм кемнең тугры калмавы менә шул мисалларда гына кызганыч күренә. Һәм моннан беренче тәшкилләшү булмыйдыр инде. Бу бит теге аудиторияны шәр һәм ул кирәксез ниндер сыйфатсыз әйбер укый дигән сүз түгел. Кешегә аның төрле халәтендә төрле мәгълүмат кирәк. Бар шушындай халәт сиңа мисал өчен ниндер күңелен күтәреп җибәрә торган мәгълүмат кирәк. Була шундый вакыт гыйбрәт ала торганы була кирәк. Була шундый вакытта, мәсәлән, ниндер бик зур глобаль проблема хакында укыйсың килә һәм син аны табып укыйсың. Шуңа күрә аудитория төрле, һәм ул аудитория белән эшли белергә кирәк, һәм заманча платформаларда, классик вариантларда, төрле вариантларда һәм аны төрлечә итеп аудиторияга тәкъдим итә белергә. Аннары бит әле сәясәте бар, Вакыф әфәнде. Менә сезнең редакция сәясәтен кем билгели бүген? Аңлашыла, бар республика, бар район дип әйтгәндә, бар баш мөхәррир, бар журналистлар. Монда бит инде бар менә сүз иреге шул ук фикри әйтү белән сүзне башлаганбыз икән. Менә бу шикләр бар дигән сүз. Һәм бу шикләрне ничектер иләк аша уздырып кына мәгълүмат һәм укылырлык мәгълүматны ничек ясарга, менә монда ничек табарга икән әле урталык? Менә бу бигрәк тә район газеталарыннан кагылады инде, аның үзенчәлеге турында күпләр беләләр, һәм инде аның турында без үзебез дә әйтәбез. Дөрестән дә бүгенге көндә Мәскәүдән торып Казан турында бик әйбәтләп язарга була. Казаннан торып район турында шулай әйбәтләп язарга була. Менә шушы Балташта торып Балташның начарлыгын язу, я булмаса инде тискәре якны информацияны бирү. Ул бик авыр мәсьәлә. Бу беренчедән ничек дип әйтим, җәмгыятьне икегә бүлү, тискәре караш тудыру, һәм инде монда бит инде әгәр дә син нәрсәнедер кире кагасың икән, аның орнына бит инде икенчене яхшыракны тәкъдим итәргә кирәк. Ә безнең соңгы елларда менә бу яхшыракны тәкъдим итү бик нык аксый. Менә бу мәсьәләдә мин әйтәрем инде урыннарда хәл бик җайлы түгел. Күп вакытта шалтыраталар инде. Менә шул газетада районның шул тискәре ягы турында язганнар, ник сез язмыйсыз дип. Сез язасыз анда 90 яшьлекләрне язабыз, әбиләрне язабыз, гомер буе эшләгән шушы колхозда дип әйтәбез инде. 95 яшьлекләрне язабыз, аларның тормыш юлын инде безнең аерым сәхифәбез бар. Менә мин әйтәм инде, туктагыз әле әйтәм. Менә ул хәл турында сез укыгансыз булган, сез хәбәрдар. Без әйтәм, аны ниндидер аудиторияга чыгару югарылыгында беренчедән түгел. Әле бу өйрәнелмәгән. Икенчедән, ни өчен менә шушы сез мактаган газета ник менә бу 90 яшьлек әби турында язмый? Һәм бу мисалда бөтен журналистиканың чагылышында күрергә буладыр, менә киләчәге нинди булачак әлеге мәсьәләләр хәл ителерме юкмы бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңавастыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы, журналистиканың бүгенгесе һәм киләчәге турында фикер алышабыз һәм дәвам итергәнче тагын бер фикер яңгырады әлеге Бәллүр каләм бәйгесендә. Зилә Вәлиеваның сүзләрен тыңлыйк әле. Бүген биредә җыелган каләм осталары, телевидениедә эшли торган хезмәткәрләр, алардан тыш бүгенге тормышны күз алдына китереп булмый. Сез яңалыкны җиткермәсәгез, сез зур вакыйгалар турында үзләрегезнең аналитик материалларыгызны бирмәсәгез, чыннан да бу тормышны аңлап та, хуплап та, хәтта качакта берләштерәсез дә, чыннан да бу бик мөһим, бик кирәкле эш, ул эш сезнең тарафтан көндән-көн таләпләр дә арттыра, ә иң мөһиме халыкка да кирәклеген исбатлый.
Достында тәнкыйтьләү җиңел эш бит ул. Ләкин шул ук вакытта менә кемдер әйтә, мин газеталар укыйм, кемдер әйтә, мин телевидение карамыйм дип. Ләкин нәкъ менә шул кешеләр, алар иң күбе караган һәм бөтен инде шул ук тапшырулардан хәбәрдар булган була, мәсәлән шул ук язмалардан дип әйтик инде, яңалыклардан. Васыла нәрсәгә бәйле бу? Бу бит инде барыбер журналистиканың көче бар икәнне аңлата бүген. Күп генә тәнкыйтьләсләр дә нинди генә башка яңа төрле шул платформалар булдырылса да, барыбер традицион журналистика ул бар. Һәм ул чыннан да менә бүген нинди роль башкара икән? Аны җиктәрдә инде бүген бәлки 4нче хакимия дип әйтмиләрдер, ләкин менә бүгенге ролен аңлыйсы иде журналистика. Чынлап та электән килә инде шундый бер билгеләмә, журналистика ул 4нче хакимият дигән, ләкин мин әйтер идем, бүгенге вазгыятьтә журналистика ул барлык хакимиятләрдән дә өстенрәк тора, чөнки без күреп торабыз, нинди мәгълүмати киеренкелек, нинди мәгълүмати сугышлар бара, кеше фикере өчен көрәш бара, һәм бу өлкәдә нәкъ менә чын журналистика, сыйфатлы журналистика гына өстенлек ала, ул гына җиңә ала. Теге фейклар, башкалар, алар барыбер төптә кала, утырып калалар, сыйфатлы журналистика ул кешенең фикерен аңын үстерергә, тәрбияләргә сәләтле. Шуңа күрә инде безнең татар матбугат чаралары, мәгълүмат чаралары, татар журналистика, аның тагын бер миссиясе бар бит әле. Ул да булса безнең мәгълүмати, милли мәгълүмати кыр тирәсендә татар халкын туплау. Безнең хисси белеп яшәүче татарларыбыз нәкъ менә мәгълүмат чаралары аркасында шушы аларны белән танышу, алар белән аралашу, шулар аша без аралашабыз да, коммуникация чарасы да ул безнең милләтне берләштереп, бердәм итеп торучы бик зур могҗизалы кеше инде ул. Һәм шуңа күрә, әгәр милләт яшәсен дисәк, безнең мәгълүмат кыры әйбәт яшәргә тиеш, үсергә тиеш, камилләшергә тиеш, арбадан төшеп калмаска заманча. Ләкин без бүген тапшыруда бик тирәнгә кермәсәк тә, татар журналистикасы турында күп сөйләшәбез. Менә тиражлар кими, монда почта мәсьәләсе дә бар инде, аны турында да фикер алыштык. Күп төрле каршылыклар да бар. Сан кими, Вакыйф әфәнде, киләчәге нинди булачак дигән сорау туа. Татар журналистикасының нәкъ менә. Әгәр дә укучылар саны кими бар икән, инде хәзер башка төрле юнәлештәр дип әйтик инде, популяррак икән укучылар арасында, нәрсә көтә гомумән? Сез ничек уйлыйсыз? Менә моннан бер 3-4 ел элек бер таныш түрә инде әйткән иде. Шушы системада эшләгән кеше ул үзе. Сезнең басма матбугатның гомере 3 ел дигән иде. 3 елда үтте, 4 елда үтте. Күп тә үткән икән инде, миндә 4 кенә түгел, 5-6 ел үтте инде. Әмма бит битәргә уйлабый басма матбугат. Тиражы да үсеп бара, байтак газета журналларының. Шундый вазгыятьтә әле теге өметсезлеккә, бирелергә монда бер нинди сәбәп күрмим әлегә. Бәлки яңадан ничектер инде? Без моны китап буенча да сөйләшкәнбез. Дөрес, каналлар күп, социаль күп. Миңа калса, булар бар да бер-берсенә булышып яшиләр бит. Алар бер-берсенә конкурент түгел бит менә. Бәлки нәкъ менә шушы җиңел ничектер кыска мәгълүматтан туеп, киләчәктә элеккеге менә без ияләнгән традицион журналистикага әйләнеп кайтмаслар микән? Традицион журналистикага әйләнеп кайтмаслар дигән сүзне әйтмик әле. Без традицион журналистикадан китмәде халык. Безнең мәгълүмат алу алымнары гына үзгәрде. Мәсәлән, Ватан Татарстан газетасының басма тиражы бүген 16 меңнән артык, интернетта безне тәүлегенә 8 мең кеше укый. Тәүлегенә. Бу бит ай буена күпме җыела дигән. Ул шулык аудитория, ул шулык халык, социаль челтәрләрдә күпме. Традицион журналистик ул шулай ук булачак. Заманча алымнарны кулланганда басма матбугатта үлмәячәк. Инде кайчаннан бирле 10 елдан үлә, 5 елдан үлә дип сеңә үлмәял ул. Демографияга бәйле рәвештән инде кимүләр бәлки күзәтелер, әмма ул сакланачак, чөнки классик журналистика һәрвакыт кирәк. Укыган кеше ул фикерле кеше. Соңгы вакыйгалар безне күрсәтте. Блогерларның да бик үк хәлләре әйбәт түгел икәнлеген, без күпме көч түктек, күпме энергиябызны сарыф иттек кайбер социаль челтәрләрне үстерүгә һәм бүген исемен әйтергә ярамаган социаль челтәрләрне үстерүгә. Һәм ул беркендә юкка чыкты барысы да. Һәм без аңладык. Безгә газета да кирәк, телевидение да кирәк, радио да кирәк икән, һәм безгә традицион журналистлар кирәк икән, патриотизм тәрбияләүдә дә, фикер җиткерүдә дә, һәм гомумән ярдәм итү өчен дә халыкка безгә
традицион классик журналистлар кирәк. Шуңа күрә мин әле үзебезнең үзгәрә бәлки менә мондый вакыйгаларына киресенчә. Безнең һөнәребезне шундый өметсез һөнәрләр исемлегенә кертмәсен. Юк, өметсез димим, традицион газеталар турында фикер әйтәм. Ул исемнәрен атарга ярамаган социаль челтәрләр булса да, халык бит аннан китмәде. Халык барыбер анда утыра, ул анда утыруның үз әмәлен, үз мөмкинлекләрен тапты һәм алга таба, мәсәлән, бүгенге көндә үсеп бара торган яшь буын киләчәктә менә без яратып теге газета исен иснәп укырмы, я булмаса инде һәрхәлдә гаджетларда бармак йөртеп кенә карармы дигән зур сорау, зур социаль тикшерүләр уздырыла бүгенге көндә һәм мин мәсәлән бүгенге көндә үсеп килә торган буынга һәрхәлдә яңа платформаларда, туган телдә, төрле телләрдә, татар телендә мәгълүмат бирү яклы. Әлбәттә, бу сүз гомумән бу факта бармый. Әгәр сез игътибар итсәгез, мин дә сүзне әйттем. Заманча алымнарны кулланып эшләнгәндә, традицион журналистика әле озак яшәячәк. Һәм безнең киләчәктә сез әйткән балалар газеталарыбызда, журналларыбызда укысын өчен бүген Ялкын журналында, Сабан туйныңда, Көмеш кыңгырау газетларының, башкаларның да нәкъ менә бүген алар ничек актив эшлиләр, шулай актив эшләүләре кирәк. Чөнки безгә киләчәк буын кирәк һәм Васил Захитович әйткән милли мөхитне тудыру кирәк. Татар журналистикасының миссиясе ул ниндидер күрсәткеч җыюда гына түгел, ә милли рух тәрбияләүдә. Монысы миңа калса күпкә мөһимрәк әйбер. Юк, без бер үк фикерне монда эштә юнәлеш буенча традицион журналистика, барыбер шуңа бапташа бер үк фикер ике кунакта. Безнең тагын бер видео шул ук юнәлештә Ләйлә Фазлыева нәрсә уйлый икән. Давно и всем понятно, что журналистика – это стратегический, многофункциональный институт общества. Именно вы на передовой. И в руках у вас самое сильное оружие на этой земле – слово. Слово может придать человеку крылья. Слово может уничтожить всю историю человека и человечества. Көчле коралмы бу нас? Менә шушы сүзләр белән мин 100% килешәм, чөнки стратегик корал ул әлбәттә журналистика. Һәм монда инде мин үземнең ялкынымны кыстыра алмыйча, булдыра алмыйм, чөнки менә Гөлнараның фикерен дәвам итеп, чынлап та яшь балалар өчен чыга торган, төшерелә торган анда, карый торган яшь балалар безнең ул киләчәк укучылар бит инде. Аны бөтен матбугат хезмәткәрләре, бөтен редакциялар аңласалар иде һәм ничек булса да шушы юнәлешне яшь буынны укырга, яшь буынны язарга этәрә торган гамәлләр кылсалар үз эшчәнлекләрендә. Мин бүген көндә якында хезмәт куйганга күрә, мин чынлап та аңлыйм. Без баладан үсмер чордан, ягъни бала булып үсеп чыккан үсмер инде киләчәк зур тормышка якбаса, менә шушы чорда ул үзенең тормыштагы миссиясын аңлап, үзенең шәхес буларак формалашына ярдәм итәргә тиешбез һәм иң беренче чиратта ул татар милли рухында кала торган шәхес булачагына көч куябыз дип әйтик инде. Менә шушы җәмгыятьтә эшләр итәрә бит журналистика бөтенләй башка караш та булырга телисеңме? Син моны теләмисеңме? Син барыбер әлеге мәгълүмат дулкында эшлисең һәм нәкъ менә мәгълүмат коралы әле ул бәлки башка төрле юнәлешләр һәм кешенең аңына тәэсир итә башка төрле этәргечләрдән дә көчлерәктер. Вакыйфән килешәсезме сез моның белән? Менә бүгенге заман әле бигрәк тә раслады моны. Килешәм. Һәм ниндирәк фикердә торасыз? Киләчәктә нәкъ менә үзгәрешләр булырмы журналистик өлкәсендә? Үзгәрешләр алар гел булып торачак. Булачак. Үзгәрәчәк, укучы да үзгәрә, аудитория да үзгәрә, басма матбугат да үзгәрә. Шул ук безнең социаль челтәрләр дә үзгәреп тора бит инде. Әмма алар мин бер нәрсәне хәзердә күзәтәм. Алар бер-берсен бит туландырып, бер-берсенә ярдәм итешеп, бер-берсен алар теге кабатлау дип әйтмим. Менә бер-берсен үстереп, туландырып яшиләр. Һәм шулай яшәрләр дип бармый аларны өметләнәм. Үзгәрешләр була, үзгәрешсез булмый берничек тә. Ләйсән, син ничегрәк күрәсең? Менә бүгенге вазгыять, ул ничектер яңа таләпләргә яраклашырга мәҗбүр итәме кешене һәм журналистикага караш. Менә шул блогерлыклар турында сөйләштек. Инде алар бераз дулкынны үзләренә таба тарта башласалар, тормыш барыбер үзен барысында ничектер тигезләп куя түгелме? Таләпләр үзгәрә, бу аудиторияга куела торган таләпләрдә, аудитория үзе безгә куя торган таләпләрдә бик каты үзгәрә һәм теләйбезме, без журналистика өлкәсендә эшләгән кешеләр, без һәр вакытта да менә шушы таләпләрне ишетеп һәм халык, аудитория бездән нәрсә көткәнне
аңнап эш итәргә тиешбез. Билгеле, журналистика өлкәсендә эшләгән кеше өчен гомумән бүгенге көндә миңа калса бик кызык замана, чөнки ул чыннан да бик еш үзгәрә торган заман. Һәм менә 5 ел элек, мәсәлән, син әйттең, безнең белемнәр кайвакыт искерә дип, юк, ул искерми, һәркайда аның классик варианты кала. Чөнки телисеңме, теләмисеңме, аның базисы барыбер бер. Ләкин аның эшләү алымнары төрле. Без шул ук яңалыкны язабыз, ләкин бүгенге көндә, мәсәлән, аны телеграмга алганда, анда өр-яңа таләпләр. Шуңа күрә без бу таләпләрне ишетеп, үзебез дә менә шушы агымда булып, милли журналистиканы да, региональ журналистиканы да үстергә тиеш. Тапшыру төгәлләнә, кыскача гына Гөлнара безнең берничә җөмлә белән оптимистик ниндидер нуктада төгәллисе иде. Менә Алиса в зеркале әсәрендә бик шундый танылган фраза бар. Бер урында басып тору өчен дә бик каты йөгерергә кирәк, ә инде алга бару өчен тагын да бөтен кешеңә йөгерергә кирәк дигән. Журналистика бүген журналистика гомумән үзгәрешләргә иң беренче кагылучы һәм үзгәрешләрне иң беренче тоючы өлкә һәм шушы үзгәрешләрне башка халыкка да җиткерүче өлкә. Шуңа күрә ул замана трендларын һәм менә заманча усулларны кулланып алга таба барырга, үсәргә һәм халыкка җиткерергә тиеш. Васил абый, журналистиканың бүгенге җәмгыятьтәге менә яраклашуына нәрсә таян ноктасы булып тора икән? Таян ноктасы менә без бу турыда сөйләштек тә инде. Беренчедән, безнең бик бай традицияларыбыз журналистикабызның. Шушы традицияларны дәвам итәргә югалтмаска, икенчедән, арбадан төшеп калмаска, заманча шартларда эшләргә, заманча технологиялар белән, заман кушкан таләпләр нигезендә эшләргә һәм икесенең синтезы, традициялар һәм заманчалык. Менә шушы ике компонент булса, безнең журналистикабыз әле алга таба да үсәр, камилләшер. Бик дөрес фикерләр, вакыт узу белән дөрестән дә журналистикага караш та, аңа мөнәсәбәт тә һәм эшләм алымнары да үзгәрә. Иң мөһиме бу очракта намуслык, дөрестлек һәм без студияда әйткән гуманизм онытылмасын инде һәм юкка чыкмасын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.